Энергетик мәдәният сарайында Созвездие Йолдызлык Республика фестиваленең төбәк этабы гала концерты узды. Быел бәйгенең зона этабы Зәйдә үтте. Сарман Түбән Кама Зәйнең 700-гә якын талантлы баласы үз сәләтен бер сәхнәдә күрсәтте. Район башлыгы фестивальне оештыручыларга 24 ел буе аны дәвам итүчеләргә рәхмәтен белдерде. Йолдызлык фестивале үсеп килүче яшь буынга үзен күрсәтергә менә дигән мөмкинлек. Бүген сәхнәдә сәхнә тотучы балаларның осталыгы, сәләте, аларның күз явын, аларның матур костюмнары искиткеч соклану һәм горурлык хисләре уята. Әлбәттә, biz аларны бик яратабыз, бик кабул итәбез. Инде менә 24 ел бергә шулай эшлибез. Балаларына түгел, без олылар бик шатланып кабул итеп алабыз бу бәйрәмне. 5 яшьтән алып 21 яшькә кадәр катнашучылар, ялгыз җырчылар һәм ансамбльләр бию һәм конферанс кебек номинацияләр буенча чыгышларын тәкъдим итте. Берсеннән-берсе талантлы аерым башкаручыларның җыр һәм бию коллективларының чыгышларын тамашачы алкышларга күмеп карады. 2 сәгатьтән артык барган гала концерт тагын бер тапкыр Зәйнең талантларга бай булуын күрсәтте. Иң яхшы чыгыш ясаучылар сәхнәгә чакырылып аерым бүләкләнде. Награждается народная хореографическая студия «Магия», город Заинск. Тантаналы чарада Мирас һәм Азаль ансамбльләре җитәкчесе педагог-вокалист Әлфия Вәлиуллинага мактаулы остаз билгесе бирелде. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан тапшырылучы бу мактаулы исемгә ул өчен мәгънәсендә лаек. Сәхнә осталарының иң-иңнәре апрельдә Казанда узачак фестивальнең финалында чыгыш ясаячак. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.